23 августта зәйге эш сәфәре белән Татарстан Республикасы премьер-министры Алексей Песошин, авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры Марат Җәббаров килде. Аларны район башлыгы Разиф Кәримов озатып йөрде. Кунаклар беренче булып Зәй шикәр агрофирмасы басуына тукталдылар. Разиф Галеевич Зәй районы авыл хуҗалыгының эш барышы белән таныштырды. Алексей Песошин районда төп культураларның берсе булган шикәр чөгендере казу барышы белән дә кызыксынды. Мы начали копку 20-го сахарную свеклу, значит, 23-го сегодня вечером или завтра к обеду Лобеса сахарный завод запускается, идет накопление примерно 4,5-5 тысяч тонн. Завозим 2-3-дневный запас и начинаем жить Лобеса сезон. С вашей легкой руки, с вашего приезда получается. Кунаклар Чыбыклы авылы янәшәсендә авыл хуҗалыгы продукцияләре җитештерүчеләренең күргәзмәсе белән дә таныштылар, механизаторлар белән аралаштылар. Премьер-министрның мактау сүзләре районыбызның иртә яздан кара көзгәчә басуда булган барлык эшчеләргә авыл хуҗалыгы белгечләренә багышлана. Еще раз хочу поблагодарить вас за работу. Не только тех, кто в полях, но и тех, кто на соцобъектах работает. Бүгенге көндә районда көзге бодай суктыру тәмамлау алдында кайбер хуҗалыкларда игенчеләр арпа җыю эше белән мәшгульләр. Адилә Борханова, Денис Сипатов, Зәй хәбәрләре.